Барча аләмнәрнең Раббысы булган Алла Субханаһу ва Таалагә хамду саналарыбыз, һәр күркә мактаулы углауларыбыз булсын. Барча аләмнәргә рәхмәт итеп җибәрелгән сөекле пәйгамбәребез Мухаммед Мустафа саллаллаһу тааля алейхи ва сәлләмгә, анын өй әһелләре белән сахаба-и кирамнарына һәм кыямәт көненә кадәр аларга ихсан белән һәр төрле изгелектә яргән бәндәләргә дә Хәер, дуа, сәламләребез өммәтең дигән күңелләребездән туктаусыз салавати шәрифәләребез ирешсен. Шәһадәт итәм, Аллаһдан башка иләһ юк, ул ялгыз Раббыбыз бердәнбер, аның шәрике, тиңдәше юк. Һәм шәһадәт кылам, гуаһлык, таныклык кылам, тәхкыйк, чынлыкта, дөреслектә, Мухаммад саллаллаһу алейһи вә сәлләм ул Аллаһның колы, бәндәсе, расуле, илчесе икәнлегенә, аңа янәдән дә Раббыбыз Аллаһның хәер дуасы һәм сәламе булсын. Аллаһ Раббул Иззә хәзрәтләре китабында әйтә, Иман китергән бәндәләр, Аллаһ Раббыгызга чын тәкъвалык кылу белән тәкъвалык кылыгыз һәм үлә күрмәгез мусульман булмыйча. Аллаһ Раббул Иззә тәкъва булып, дусты булып яшәвебезне җөмләбезгә нәсыйп итсен. Әгәр дә әҗәлләребез ирешсә, Вә лә тәмутунна илля вә антум муслимун, мусульман булып, җан тәслим кылуыбызны җөмләбезгә муяссәр әйләсен. Дин мубинда булган азиз кардәшләрем, бүген Сәйидул Әйям, мубарак җомга көнедер. Рәҗәб аеның бүген 8 көне 1440 һиҗри ел. Аллаһ Раббул Иззә бу көнне яшәтте икән, бөтен өммәтебезгә мубарак итсен. Ике атна арасында булган гөнаһларыбызга бу җомга ибадәтләребез кәффарәт булсын, өстәмә өч көнне гөнаһларыбызны Раббыбыз ярлыкасын. Тәсфиятул кальб, калебләребезне сафландырып, тәзкиятун нәфс, нәфесләребезне пакълап, тәрбиятур рух, рухларыбызны тәрбия кылып һәм калебләребезне сөекле пәйгамбәребез Мухаммәд алейһиссәламнең гүзәл әхлак сыйфатлары белән зиннәтләвебезне муяссәр итсен. Бу ибадәтнен сер-хикмәт, нәтиҗә муратларына ирештерсен, тәкрарларын да күрергә насыйп итсен. Я, азиз кардәшләрем, мәгълүм булганча, безнең 7 мартта ахшам вакыты күрү белән, кояш бату белән яңа аебыз башланды, ул Рәҗәб ае. Рәҗәб ае Ул җиденче ай тәртип буенча, ягъни әгәр дә ислам тәкъвименең баштан айларын хисаплый торган булсак, җиденче аебыз ул Рәҗәб ае. Рәҗәб ае арабча Раҗаб, Мураҗаб, Муаззам, Мухтарам дигән хөрмәтләнә торган, олуглана торган сүздә, сүзеннән килә. Шундый мәгънәгә ия. Рәҗәб ае ул Аллаһның Хөрмәт айларыннан, тыелган айларыннан береседер. Һәм Пәйгамбәребез алейһиссәлам әйтә, Рәҗәб шәһруллаһ, Рәҗәб бу Аллаһның ае. Шабан, шәһри Шабан ае исә минем аем, ва шәһру Рамадан, шәһр уммәте. Рамадан ае исә өммәтемнең ае. Зуннун Мисри хәзрәтләре әйтә, Хак Тәгаләнең дусты, рахмәтуллаһи алей, Рәҗәб ае ул чәчү аедыр. Шабан ае сугарту, чәчкәнеңне сугарту, кою аедыр. Рамазан ае исә хасад уңышны туплау аедыр. Месяц Раджаб это месяц посева, месяц Шабан это месяц полива, а месяц Рамадан это месяц сбора урожая. Рәҗәб ае кергәч, сөекле пәйгамбәребез дуа кыла иде. Бу дуасы имам Навави хәзрәтләре, Хуҗҗатул Ислам, Шейхул Ислам, бөек мухаддис, факих, үзенең Әл-Әзкар исемле китабында язган. Бу хадис шәриф Әхмәд ибн Хәмбәл хәзрәтләренең муснадында бар. Сөекле пәйгамбәребез Рәҗәб ае кергәч, дуа кыла иде һәм әйтә иде: Аллаһумма барик лана фи Раҗаб ва Шабан ва баллигна Рамадан. И Аллаһ, син безнең өчен Раҗәб һәм Шабан айларын мубарак ит. Һәм шул ук хайр бәрәкәттә, изгелектә Рамазан аена ирештер, Рамазан аена яшәт. Шушы Рамазан аена безне айлар, атналар, көннәр, төннәр, сәгатьләр, минутлар, мизгелләр ирештерәдер, якынайта. Намазга хәзерлек булган кебек, Рамазан аена да хәзерлек кирәк. Бөек, бөек кунак килә, олы, хөрмәтле кунак килә. Олы, хөрмәтле кунакны әзерлә, кабул итәр өчен, каршы алыр өчен хәзерләнү кирәк. Ана, аңа хөрмәт кирәк. Ана аңа игътибар кирәк. Шулай ук менә бу мәүсемгә, мәүсемул хай Рамазан аена кадәр менә өч айларыбыз бар. Мәүләна Җәләлетдин Руми хәзрәтләре рахмәтуллаһи алейһ әйтә, әгәр синең калебең изгелек чәчми торган булса, ул касыр була. Если твое сердце перестает сеять добро, то оно станет бесплодным. Шуның өчен менә бу көннәрне изгелекләр кирәк кылырга. Дин мубинда булган азиз кардәшләрем, Аллаһ Раббыбыз кайбер айларны кайбер айларга карата аерды өстен кылды. Кайбер көннәрне кайбер көннәргә карата аерды өстен кылды. Кайбер төннәрне кайбер төннәргә карата аерды өстен кылды. Менә шул 3 ай эчендә мубарак кичәләребез бар. Әйе, ул Рагаиб кичәбез, Ул Ми'раҗ кичәбез, Рәҗәб аеның 27 кичәсе. Ләйләтул Исра вәл Ми'раҗ вакыйлары. Ул Шабан аеның уртасында Рагаиб кичәсе, Нисфу Шабан һәм бөтен кичәләрнең султаны Ләйләтул Кадр. Аллаһ Тәгалә менә бу мәүсемләрне, бу айларны, бу төннәрне башка төннәрдән аерды. Шуның өчен бу көннәрне, бу төннәрне Ибадәтләр белән гүзәлләштерик. Аллаһыга кальбән вә рухан, җаныбыз, күңелебез, йөрәгебез белән якынаерга тырышыйк. Һәм шушы якынайта торган юлларны эзлиек, изгелек ишекләрен ачып кериек, азиз кардәшләрем. Аллаһ Раббыбыз бу яктан безгә ярдәм итсен. Һәм Рагаиб кичәсендә тагын бер күңелле вакыйга булды. Ул 7 мартта Шабан аеның беренче кичәсе булды кич белән. Яңа бер мәсҗид ачылды. Стамбул шәһәрендә кайсын үз вакытында Султан Фатих фатх кылды. Сөекле пәйгамбәребез алейһиссәлам әйтә: "Ла туфтахунна ал-Кустантиния, фала ни'мар фала ни'мал амиру амируха, ва ла ни'мал джайшу залика джайш". Константиния, Константинополь, әлбәттә, әлбәттә фәтх кылыныр. Ягъни мусульманнар аны кулга алырлар. Анда ислам байрагы асарлар. Ул мусульманнарның кулларына күчер. Ул мусульман мәркәзе булыр мәгънәсендә килә. Һәм аны фәтх кылучы аскар башлыгы, ни гүзәл, ни хуш аскар башлыгы. Һәм аны фәтх кылучы алучы аскар, ни гүзәл, ни хуш аскар. Сөекле пәйгамбәребезнең бу Мәдинәдә әйткән сүзләре һәм васияте иде, һәм максат күрсәтте өммәтебезгә. Муавия ибн Аби Суфьян вакытыннан радиаллаһу анһудан мусульманнар шулчы пәйгамбәребезнең васиятен үтәр өчен, ул күрсәткән максатка ирешер өчен, аның шушы дуасына мәзһар булыр өчен, лаеклы булыр өчен сәфәргә юлга чыктылар. Шулар арасында кем иде? Абу Аюб әл-Ансари. Зәйд ибн Халид радиаллаху анху. Мехмандари Расулиллахи саллаллаху алейхи вәсәлләм. Пәйгамбәребез аның йортында Мәдинәдән, Мәккәдән Мәдинәгә һиҗрәт кылгач, 6-7 ай яшәде. Менә 8-дәннән артык яши иде, аякларын атка бәйләде. Әйтмәде минеке инде пенсионный возраст. 8-дәннән 8-дәннән яше артка 9-га китте. Аякларын атка бәйләп, Мәдинәдән пәйгамбәребезнең мубарак җәсәд шәрифләре, тәннәре мәдфун, дәфен кылынган шәһәрдән пәйгамбәребезнең шушы сүзенә лаеклы булыр өчен, васиятләрен үтәр өчен юлга чыкты. Һәм шунда җан тәслим кылды, һәм васият язды. Мине шушы Константиниянең диварларының, кальасының төбендә дәфен кылыгыз. Минем сәламемне мусульман аскарларына тапшырыгыз һәм мин ул Аллаһ юлында көрәшүчеләрнең атларының тоякларын ишетием дип. Шулай эшлиләр. Һәм 800 ел пәйгамбәребез 800 ел 850 ел үткәч пәйгамбәребезнең бу сүзеннән соң аның пәйгамбәрлеге пророчествосы таң аткан таң, таң ата ничек шулай ук ачыкланды. 21 яшендә Мухаммад ибн Мурат Аль-Фатих Султан хәзрәтләре шушы шәһәрне ала. Һәм шул шәһәрнең хаятында, тормышында, тарихи тормышында яңа бер сахифә, яңа бер бит ачыла, новая страничка. Һәм ул ислам мәркәзенә әйләнә. Һәм үз вакытында Султан Сәлим вакытында Султан Сәлим вакытында хилафәтнең мәркәзе була. Чөнки Аббасилардан хилафәт күченә Османлыларга ул Султан Сәлим хан вакытларында. Аннары тора бара менә хәзер Стамбулда мәгълүм булганча 3000 я 3000 ярым мәсҗид бар. 3000 ярым, 3,5 тысячи мечети. Кеше азан тавышына уяна, будильникка ихтыяҗ калмый. Уятуга ихтыяҗ калмый. Чөнки тәрәзә аша, пиала аша, пәнҗәрә аша бу азанның гүзәл, кешенең күңеленә нур кирә кертә торган тавышлар белән кеше таң ата, таңга керә, азиз кардәшләрем. Менә Рагаиб кичәсендә тагын өммәтебезнең бер шатлыгы булды. Истанбул шәһәрендә Чамлычада, Стамбулда иң зур мәчет ачылды. Аның ифтитах ачылу мәрасиме булды. Ул мәсҗидкә 63 мең кеше сыяр ди, беләсезме? 63 мең кеше бердән басып Аллаһга ибадәт кылала, намаз укый ала. Менә Аллаһ Тәгалә бу айны шулай башлады өммәтебезгә, Аллаһга шөкер. Һәм без бер вакыт, бер җомга көнне Сезгә сөекле пәйгамбәребезнең хадис шәрифен аңлата башладык. Менә аның дәвамы, азиз кардәшләрем. Ан Абдиллаһ ибн Амр ибн Ас радияллаһу анһума анна раджулан сәәлә Расулаллаһи саллаллаһу алейхи ва саллям аюл ислам хайр кал тут'иму таам ва тaqra'у салам аля ман арафта ва ман лам та'риф. Муттафакун алейх. Абдулла ибн Амр ибн Ас, Аллаһ Тәгалә разый булсын, үзеннән дастасыннан аның риваять ителүенә күрә, берәү, бер кеше, раҗул дигән, килде һәм Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә әйтте, сорау бирде. Я Расулуллаһ, я Аллаһның Расулы, мусульманның кайсы амәле иң хәерле? Сөекле пәйгамбәребез аңа әйтте: Таныган, танымаган кешегә аш ашату һәм сәлам бирү дигән. Шулай аңлатты. Имам Бухари иман китабында, Истиазан китабында, Имам Муслим иман, иман китабында, аерым карасак Насаи хәзрәтләре иман китабында, Ибн Маҗа иман китабында бу хадис шәрифне сөекле пәйгамбәребез алейһиссәламнан риваять итәләр. Һәм без бу хадисның рависы хакында сөйләгән идек, исебезгә төшерәбез. Абдулла ибн Амр ибн Ас, ул пәйгамбәребезнең сахабасы иде. Үзенең ибадәте белән, үзенең дөньяга, дөнья нигъмәтләренә игътибар кылмау зөһете белән мәшһүр иде. Ул исламны кабул итте атасыннан элек. Амр ибн Астан. Абдулла ибн Аср, ибн Абдулла ибн Амр ибн Ас һәр вакыт пәйгамбәребезнең сохбәтләрендә Вәгазьләрендә, дәресләрендә катнаша иде. Ишеткән нәрсәне яза иде, хәтта Коръән аятларын яза иде. Хәтта мәгълүм булганча Сахифе Садика, хадис шәрифләренең бер җыентыгы да бар иде аның. Бер вакыт пәйгамбәребез алейхиссалату вассалам әйтә, мин беләм, син көндез ураза тотасың һәм бөтен төнне намаз укыйсың. Һәм һәр төнне, һәр төнне Коръәнне хатим кыласың. Каждую ночь полностью прочитывал Коръән. Хатмул Коръән була. Башыннан алып азагына, ягъни от начала до конца. Мин әтә куркамын, син картаерсың. Синең көчеңнән килмәс бу эшне эшләргә. Син ай, айны, һәр айны 3 көн ураза тот, Һәм дә ай, ай эчендә бер тапкыр, бер мәртәбә, бер кәррә Коръәнне хатим кыл, тутыр. Ул әйтте, и Аллаһның Расуле, минем көчемнән килә шуны эшләргә. Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, монардан артык эшләр, эшләрне эшләргә көчемнән килә, ягъни буны гына түгел. Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, алай булганда та Коръәнне атнасына бер тапкыр, ягъни атнасына атнада ике көн руза тот һәм Коръәнне 10 көндә бер тапкыр хатим кыл. Анардан күбрәкне эшли алам дип җавап кайтарды. Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, алайса Давуд алейһиссәламның уразасын тот. Ул бер көн ураза тота иде, бер көн ашый иде. Һәм дә һәр 3 көн 3 көн эчендә Коръәнне хатим ит. Абдулла ибн Амр ибн Ас менә картайса да бу пәйгамбәребезнең әйткәнен үлгенче үти иде. Мең хадиска якын хадисны рависы иде. Имам Бухари, Муслимда һәм башкаларданын хадислары табабыз. Абдулла Абу Һурайра радиаллаһу анһу әйтә, Абдулла ибн Амр ибн Ас миннән күбрәк хадис риваять итә иде. Мине хадис риваять итүдән узды, чөнки ул хадисларны яза иде. Һиҗрәтнең 63 яшендә бу фани дөньядан Аллаһның рәхмәтенә рихләт кылды. Аллаһы Тәгалә аңардан аңардан разый булсын. Абдулла ибн Амр ибн Ас. Aziz kardeşlerim, Biz kişi kildi de Peygamberimizge bu hadiste bulgança soradı. İslam'ın izgilikleri, yaxşılıkları hakkında. En güzel görünüşü nərsədən ibarət? İslam bütün izgiliklerini, bütün yaxşılıklarını içine sığdıra. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem anlattı mında nindi izgilikler бар. Maddi izgilikler бар. Yani mal bilen işlənə turgan, tən bilen işlənə turgan izgilik. Mal bilen işlənə turgan izgilik ул ашату. Тән белән эшләнә торган изгелек ул сәлам бирү. Бу хадисны дөрес аңлар өчен кирәк аның анда ул хадис әйтелгән вакытта халәтне, вазиятны аңларга. Кайсы вазият, кайсы мөхиттә сөекле пәйгамбәребез алейһиссәлам бу сүзләрне әйтте, бу сорауга җавап кайтарды. Сахабалар яңа гына асыл ватаннары булган Мәккәдән Мәдинәгә һиҗрәт иткәннәр иделәр. Мәдинәдә ачлык иде. Әл-җу. Шуның өчен сөекле пәйгамбәребез алейһиссәлам чакыра иде, өнди иде ачларны ашатырга. Һәм дә белгән, белмәгәннәргә сәлам бирергә. Коръәндә дә, сөннәттә дә бик күп бар хадислар, кайсы кызыктыра кешене ашны ашатуга. Ашны таратырга, мескеннәргә, ятимнәргә, әсирләргә, мохтаҗларга. Һәм ислам дине буны иманны камилләштерә торган амәл дип күрсәтә безгә. Шуның өчен хакыйки мусульманнар, чын мусульманнар бу иманыбызны камилләштерә торган нәрсә. Аш ашату, ягъни ул юмартлык, юмартлык безнең иманыбызны төгәлли, тулы итә дип шуны аңлыйлар. Һәм пәйгамбәребезнең мәктәбендә тәрбия күргәннәр Шуны тиешле дәрәҗәдә үтиләр. Бик көчле ачлык иде Мәдинәдә. Бик каты ачлык. Мәдинәгә бер кәрван килде шул вакытта. Азык төлек белән, ризык аш белән. Ул кәрванның хуҗасы, сахибе, иясе Осман радиаллаһу анһу иде. Сәүдәгәр, сәүдәгәрләр, ягъни сәүдә итүчеләр, түҗҗарлар. Менә белә иделәр, нинди ихтияж бар азык-төлеккә Мәдинәдә ул, ул вакытта. Таң атудан бу кәрван килгәч, аның тирә-ягын урап алдылар. Тупландылар ул кәрван тирәсенә. Һәм дә сату башланды. Кем күбрәк хак бирә? Бер сәүдәгәр үз хакын, үз кыйммәтен, үз бәһасын әйтте. Бу кәрванның хуҗасы Осман радиаллаһу анһу әйтә, миңа күбрәк хак, күбрәк кыйммәт, күбрәк бәһа вәгъдә кылынды. Син әйткән хактан. Аннары башка бер сәүдәгәр әйтте. Ягъни үзенең көченә карата тагын бер хак бәя бирде бу кәрванга, кәрван эчендә булган азык-төлеккә, ризыкка. Усман радиаллаху анху әйтә, миңа күбрәк хак бер ышандырдылар. Большую цену обещали. Син биргән хактан, чем это твоя. Ниһаятта, в конце концов, ниһаятта була, в конце концов, араб кәлимәсе, лисанул Коръәннән. Аңа әйттеләр, бездән башка артык шундый сәүдәгәрләр юк, кем сиңа арт күбрәк хак бирер бу азык-төлеккә, бу кәрванның ризыгы өчен. Шунда Усман радиаллаһу анһу, Аллаһ бөек Аллаһ субханаһу ва тааля ягъни вәгъдә итте, кем ачларны ашатыр, ризыкландырыр, аңа 10 тапкыр күбрәк хакын түләргә, үтәргә, бирергә. Вал хасанату би ашри амсалиха. Һәр бер изгелеккә 10 изгелек дип. Һәм шундук дәрхаль бөтен ризыкны, кәрван эчендә ризыкны Мәдинәдә яшәгән мескеннәргә, фәкыйрьләргә, ачларга таратты Усман ибн Аффан. Анардан башка кем шундый эшне эшли әле соң? Кем үзенә шундый адымларны рөхсәт итә әле? Бөтен китергән ризыкны, мәсәлән, Пятерочка, анда Эдельвейс, ала да тарата. Я бәхетле, ала да тарата. Шундый өммәтебездә кешеләр бар иде. Шулай Умар ибн Хаттаб аны аңлаткан идек без җомга хутбаларыбызда. Адил, адаләт иясе, һәм әл адлу асасул мульк. Адиллек ул хакимиятнең, мөлкнең асасы. Справедливость это основа правления дип. Төн буенда яшерен рәвештә йөри иде. Шәһәр буенда Мәдинә шәһәрендә һәм халыкларның ихтыяҗлары белән кызыксына иде, беләсе килә иде. Бер вакыт күрде бер хатын, ул хатын янында бер казан, шул казанга су салган иде һәм шул суны кайната һәм әйтә балаларына: "Сабыр итегез, кичке аш әзер булыр." Һәм аларны йоклатырга тели иде. Йоклату максаты белән шуны эшләде. Менә исламның халифәсе, тугрылык халифәсе Умар ибн Хаттаб үзенә кире кайта, Бәйтул мал ул дигән дәүләтнең малы хазинәсе саклана торган, общественная казна Бәйтул малга кайтты. Дәүләтнең акчасы, хазинәсе. Бер капчык азык төлек тутырды һәм ярдәмчесенә әйтә, син миңа булыш әле, сыртыма, аркама аны менгезием, куйым. Ул әйтте, әйдәгез, мин үзем итәм. Шуңа карата Умар ибн Хаттаб әйтә, әгәр дә син кыямәт көнендә минем өстемдә булган гөнаһ йөген үз аркаңа, үз сыртыңа куеп ташырга, итәргә алынасың икән, буны ал. Шуннан соң үзенең аркасында, мубарак аркаларында, җилкәләрендә, сыртында шушы азык төлеген итте. Менә шундый тәрбия белән мусульманнар, алар әзер үзенең бер телем, бер кисә кәпәе белән, икмәге белән, иписе белән, ризыгы белән өлешле булырга, үз мусульман кардәшенә өлеш итәргә. Әссәләму алейкум бу безнең шиарыбыз, бу безнең символыбыз. Бу безнең исәнләш, без без бер-беребез белән шулай исәнләш, исәнләшәбез. Бер-беребезгә изгелек, хайр, бәрәкәт телибез. Төрле милләтләр, төрле кавымлар, төрле аширәтләр төрлечә бер-берсе белән күрешәләр, исәнләшәләр. Күрешкәндә, мәсәлән, әйтәләр, хәерле иртә, ничек хәлең, бәхет телим. Ләкин бер җәмгыятьтә дә шундый исәнләшү ифадәсе, формуласы юк. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Сезгә Аллаһның сәламе, рахмәте, бәрәкәте булсын. Һәм бу ибадәт санала. Ягъни гүзәл амәл санала, матур эш санала. Һәм дә башка җәмгыять таныш булмаган кешендә сәламләү адәте юк. Танымаган кешене сәламләмиләр. Безнең өммәтебездә сөекле пәйгамбәребезнең сөннәте буенча очрашкан вакытта сәлам бирү сөннәт һәм аңа җавап кайтару ваҗиб дәрәҗәсендә санала. Менә бер кечкенә генә нәрсә карасак, ләкин бу бөек әһәмиятле, игътибарлы эш. Ягъни бөтен дөньяга лаеклы эш. Димәк, изгелек кылу, ихсан, хайрат, табарруат, урысча әйткәндә благотворительность, ул гүзәл амәлләрдән санала. Белгән, белмәгәннәргә сәлам бирергә кирәк. Аларга Аллаһның рәхмәтен, сәламен, бәрәкәтен теләргә кирәк. Һәм белгән кешеләрдән киреп гыйлем алырга. Ничек килде бер кеше дә пәйгамбәребездән сорады бит, надан кешедән түгел. Аюл ислам хайр, исламның гүзәл күренеше нәрсәдән ибарәт? Димәк, алимлардан кирәп, киреп сораулар бирергә кирәк, өйрәнергә кирәк. Нинди гамәлләр эшләргә кирәк? Бу заманабызга, мәсәлән, Казан шәһәребезгә, мәхәлләбезгә, Татарстан җөмһүриятенә, Россия Федерациясендә яшәгән өммәтебезгә бу сәгатьтә, бу көндә, бу айда нинди гамәлләр эшләргә кирәк? Аны белгән кеше әйтә белә. Белгән кеше, бу юлда хезмәт иткән кеше пәйгамбәребез кебек. Әл улама варасатул әнбия, чөнки алимлар алар пәйгамбәрләрнең варислары. Һәм дә исламда һәрбер амәлнең бер кадер, бер савабы бар. Менә бу хадиста күтәрелгән мәсьәләләр бик бүгенге көндә, хәзерге вакытыбызда мөһим. Карыйк әле, җир йөзендә күпме ачлар бар. Мәсәлән, Йәмән җирләрендә, Сүрия җирләрендә, Фалестин җирләрендә, башкаларда күпме ир, балалар, хатыннар, ирләр ач. Ләкин алар бит ризык җир йөзендә бетте, шул сәбәпле ачка үлмиләр бит. Юк. Бик күп исраф. Мәсәлән, Америка Кушма Штатларында, США, бер көн шул кадәр чүпкә, чүплеккә ризык аталар, бер көн. Ул ризык Африка кыйтасы, континент Африканы бер көн ашатырды ризык. Һәм әлбәттә башка мәмләкәтләрдә дә үкенечкә каршы мондый исраф бар, азиз кардәшләрем. Бу бер. Икенче нәрсә җитми? Ислам җитми. Ислам мәдәнияте җитми. Шуның өчен исламның сөекле пәйгамбәребез тарафыннан китерелгән нурлы тәгълиматның дәресләрен күңелебезгә, тормышыбызга, без яши торган шәһәр, мәхәлләбезгә кертиек. Шул булса, иншалла, бу проблемалар я булмас, я иншалла азаячак. Һәм дә, азиз кардәшләрем, сәлам мәсьәләсе дә мөһим. Ни өчен? Чөнки кешеләр тиеш бер-берсе белән дус булып яшәргә, кардәш булып яшәргә. Кеше кешенең колы, кеше кешегә мохтаҗ, кеше ялгыз яши алмый. Күрешкәч кирәк сәлам бирергә, яхшылык теләргә, тынычлык теләргә һәм Аллаһ Тәгаләдән дуа кылырга бу дөньяда да, ахирәттә дә. Һәм дә аның өчен нәрсә кирәк? Аның өчен кирәк тынычлык, дуслык, кардәшлек. Чөнки тынычлык, дуслык, кардәшлек булмаса, сәламнең мәгънәсе дә калмас, азиз кардәшләрем. Аллаһ Тәгалә шушы пәйгамбәребез алейһиссәламнең мубарак телләре белән, шушы бөек сахабаларның васитасы илә без яши торган Казан шәһәрендә хассатан яшәүче мусульманнарга Раббыбыз бу сүзләрне ирештерде икән, күңелебезгә дә сеңдерсен. Һәм дә бу пәйгамбәребезнең сүзләреннән, руханиятеннән насыйплы, өлешле булуыбызны Раббым муяссар итсен. Ва акулу каули хаза ва астагфируллаһа ли ва лакум.